матур ял паркына барыгызда матур итеп килгәнсез, семьяларыгыз белән, балаларыгыз белән, туганнарыгыз белән, кемдер әтиен исенеп килгән, кемдер эшен ташлап килгән, барыгызга да ихлас күңелдән рәхмәт сүзләремне җиткереп калам. Инде менә шушындый парклар инде күреп торасыз, безнең районда алар бик күп. Шуларның берсенә без бүген җыелдык. Инде менә Арча районына килгәндә, безнең Арча районы төньяк районнарның нәкъ уртасында урнашкан, иң зур район булган, иң күп авыллары булган һәм иң күп татарлар яши торган матур үсеп килүче район. Инде бунда барыбызның да шундый матур район булуында барыбызның да көче күп. Инде мин барлык халыкка шын рәхмәт сүзләремне җиткереп калам. Инде үземә кадәр эшләгән җитәкчеләргә рәхмәт сүзләрен җиткереп калам һәм аларның командасына бүгенге көндә районның матур, төзек һәм алга карап үсүенә аларның инде өлешләре зур. Ихлас күңелдән, шын күңелдән барыгызга да бик зур рәхмәт. Менә республика буенча республиканың үсешен алганда, инде мин бер генә юнәлешне алсам да, шул төзелеш һәм капиталь ремонт юнәлешен безнең республика бүгенге көндә зур төзелеш майданчыгын хәтерләтә. Кайда гына барсаң да, кайсы районга гына барсаң да, инде ремонт эшләре, төзелеш эшләре, зур башня краннары утыра. Казанга барсаң, җир өстендә дә, җирнең астында да төзиләр. Гомумән республикада төзелеш бармаган, капиталь ремонт бармаган урын юк, чөнки төзелеш инде ул безнең экономиканың, икътисадның алга алып баручы бер юнәлеше дип әйтер идек. Иң мөһим булган юнәлеше. Шушы программаларны алсак, безнең менә республикабыз президент программасы дип без аны атап йөртәбез. Инде бүгенге көндә безнең рәисебезнең программасы, алар ел саен артып баралар. Алар инде 40-тан артып киттеләр бүгенге көндә. Biz Арча районы шушы программаларда бик актив рәвештә катнашабыз. Инде 25-нче ел программаларын әйтеп тә торасы юк. Без инде 26-нчы, 27-нче һәм башка елга программаларга артыннан йөрибез, артыннан чабабыз һәм инде ул елгы программаларда да без актив катнашырбыз дип сезне ышандырып калабыз. Әле менә безнең җомга көндәге үзебезнең хөрмәтле рәисебезгә кирергә әзерләнәбез. Хайран гына зур үзебезнең тәкъдимнәребез, сорауларыбыз белән инде әлбәттә ул көнне дә безнең инде җомга көнендә Арча районына һәрвакыт инде безнең Арча районына теләктәшлек табарбыз дип ышанып калам. Кул чабырга була. Инде җомга көне инде мин аннан кайткач әлбәттә сезгә мәгълүмат бирәмен, нинди безнең яңадан яңа программалар, яңа объектлар барлыкка килде. Менә сайлауга килгәндә, безнең 14 сентябрьдә безнең сайлауларыбыз Арча районы инде ул һәр вакыт матур итеп сайлауга килеп, оешкан төстә шундый хәвеф-хәтәрләрсез матур итеп сайлауны уздыра торган район. Әлбәттә инде мин бер шигем дә юк, быелгы елда да Арча районы матур итеп сайлауларга оешкан төстә килеп һәм инде матур итеп үзенең тавышын бирер дип biz ышанып калабыз. Әлбәттә, безнең лидерыбыз, безнең рәисебез Рөстәм Нургали улы Минниханов, инде сез аны беләсез, күп еллар республикада ул җитәкчелек итә. 12 ел ул безнең инде премьер-министр булып эшләде. Инде быел 15 ел хәзер безнең президентыбыз, рәисебез һәм инде без алга таба да шушындый матур үсеш белән барган республикага инде алга таба безнең 30-нчы елга хәтле төзеп куйган күп программаларыбыз бар һәм инде без аларның күбесендә катнашабыз. Шушы лидерыбызга үзебезнең тавышларыбызны бирербез дип ышанып калам. Инде мин сездән дә шушы лидерыбызга Рөстәм Нургали улы Миннихановка тавыш бирүегезне сорар идем. Барыгызга да исәнлек, саулык, хәерле еллар булсын, уңышлы көннәр булсын сезгә һәм сәламәтлек теләп, матур итеп сайлауларны уздыруны сездән сорап калар идем. Рәхмәт сезгә.